Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Шушы mübarek Шағбан айлары Аллаһ Тәгаләгә якынайта торган, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән мул булган изге айлардан булса иде һәрберебезгә. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам шушы айларны, Шағбан айларын күбрәк изгелекләр белән һәм бигрәк тә әһәмият биргән уразалар белән мул кылган. Хәтта хадистә килә, Пәйгамбәрбез Рамазан аеннан соң иң күп ураза тоткан айларның берсе ул шушы Шағбан айы. Хәтта көннәрдән бер көнне Гайша анабыз Мөхәммәд алейһиссалату вассаламдан сораган иде: "Я Расулулла, нишләп шушы айны шул хәтле күп уразалар белән айырасың?" Пәйгамбәрбез әйтә: "Әйе, шушы Шағбан айы ике изге мәшһүр ай арасында калган. Һәм аларның нурлары белән, бәрәкәтләре белән югалган. Чөнки Раҗаб һәм Рамазан айларының изгелекләре, данлыклары бөтенесенә мәшһүр. Әмма ләкин Шағбан айларын күбесе онытып, югалтып, аның бәрәкәтен татымыйча калалар." Һәм Пәйгамбәрбез әйтә, шушы айны, әйе, Шағбан айын бигрәк тә уразалар белән камилләштереп, шушы айда кешенең гамәл дәфтәрләре Аллаһ Тәгаләгә күчә икәнлеген Пәйгамбәрбез хәбәр итә. Пәйгамбәрбез әйтә, шушы айда минем гамәл дәфтәрләрем алышынган вакытта, мин уразалы килеш гамәл дәфтәрләрен алган кебек, уразалы килеш гамәл дәфтәрләрен Аллаһ Тәгаләгә күчсә, бик күркәм һәм изге гамәл булыр дип Пәйгамбәрбез шушы айларны изгелекләр, игелекләр белән, гамәл гыйбадәтләр белән мул кылган. Хәтта хадисләрдә килә, Раҗаб айы ул утырту айы, Шағбан айы ул су сибү айы. Рамазан айы исә ул уңышлар алу айы дип хәбәр ителә. Һәм шулай ук башка хадистә әйтелә, Раҗаб айы ул Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән мул булган ай. Һәм Шағбан айы ул арыну, чистарыну айы. Һәм Рамазан айы ул да инде изгелекләрне күбәйтү айы дип шулай хәбәр ителгән. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, Пәйгамбәрбез шушы айны күбрәк изгелекләр, игелекләр белән һәм бигрәк тә уразалар белән мул кылган. Уразаларыбызны күбәйткән саен, беренчедән Пәйгамбәрбезнең сөннәтенә, әйе, һәм шәфәгатенә лайыклы булабыз, Алла бирсә. Һәм икенчедән арынабыз, гөнаһлардан пакланабыз, чистарынабыз. Һәм шул ук мизгелдә без Пәйгамбәрбезнең икенче насихәтен дә онытмаска тиешбез. Пәйгамбәрбез әйтә, әйе, Шағбан айы бигрәк тә беренче яртысы бик мөбарәк. Икенче яртысын, әйе, бик күп уразалар белән Пәйгамбәрбез уздырмаган. Ни өчен? Чөнки тәненә, әйе, хәл кертеп, Рамазан айына хәтле бераз булса да көч җыеп, әйе, Пәйгамбәрбез тәненә җал итәргә биргән. Хәтта хадисләрнең берсендә әйтелә, нәк Рамазан айы алдыннан ураза тоту, хәтта гөнаһ да булырга мөмкин. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә шушы мөбарәк Шағбан айларын, изгелекләребезне, игелекләребезне күбәйтеп, Аллаһ Тәгаләнең мөбарәк Рамазан айына барып җиткәндә үк без пакланып, чистарынып, арынып, әйе, Рамазанның бөтен тәмен сизүче бәндәләр арасында булуын насип әйләсен. Аллаһ Тәгалә бәхеттә, бәрәкәттә, шатлыкта, сөенештә Аллаһ Тәгаләгә якынайта торган гамәлләр белән мул булган гомерләребездә яшәргә насип ва яссар әйләсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху.